Шушы көннәрдә балалар иҗат үзәгендә Татарстан варислары берлегенә багышланган слет узды. Чарага кунак булып республика мәктәптән тыш эшләр үзәгенең бүлек мөдире Елена Калашникова да килгән иде. Ул укучыларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. В свое время были пионеры и старший пионер, ввели такую как градацию, старший пионер, да, вот тоже для старших ребят, которые уже как бы пионер, там это малыши пионеры, а мы как бы уже. Вот мы просим, чтобы вы нас придумали, как вот, тем более у вас есть среди вас старшеклассники, как вы как хотите называться. А то как-то тоже некрасиво получается. У нас есть следопыты, есть, значит, наследники и есть старшеклассники. Но старшеклассник это же не член организации. Если он не в организации, он все равно старшеклассник. То есть как их назвать? Плюс мы не придумали для этих вот старшеклассников никаких ни клятв, ни законов, ни ритуалов, ничего, да? Теләче районында Дуслык исемен йөртүче балалар иҗтимагый оешмасы эшләп килә. Ул 15 мәктәпнең башлангыч балалар оешмасы эшчәнлеген контрольдә тота. Оешмада 45 отряд бар. Аларны 1395 укучы берләштерә. 100дән артык Тимур отряды өлкәннәргә, ветераннарга ярдәм итә. Без Шәтке урта белем бирү мәктәбеннән килдек. Бездә активист яшәү бик тә эшчәнлеге бик яхшы алып барыла. Безнең оешманың исеме Дуслык, анда стабарлар, варислар һәм яшьлек оешмасы төркемнәре бар. Безнең мәктәптә конкурслар да катнашалар, төрле бәйрәмнәр үткәрәбез. Аннары соң район конкурсларында, республика конкурсларында актив катнашырга тырышабыз. Балаларга бик тә ошый, бигрәк тә инде иҗади эш белән иҗади конкурслар бигрәк тә ошый балалар өчен. Чара барышында район советына 3 активист сайланды. 17 декабрь көнне Казан шәһәрендә без бергә дип исемләнгән слет узачак. Әлеге слетта районыбызның актив укучылары, педагог, оештыручылар да катнашуы көтелә. Илмир Әхмәтҗанова, Ирек Сафин, Теләче телевидениесе.